Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Гомер буе тормышларын куркыныч астына куеп эшлиләр. Хукук саклау органнары ветераннары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Аның ярдәме белән Әлмәттә нефтче мәдәният сарае, спорт сарае, троллейбус идарәсе барлыкка килә. Шәһәрнең һәм районның мактаулы гражданины Валентин Борисовка 85 яшь тулды. Әлмәт аграрийлары эшкә иртәрәк керештеләр, беренчеләрдән булып горчица чәчәләр. Алдагы сюжетыбызның геройлары гомер буе тормышларын куркыныч астына куеп эшлиләр. Җинаятьчеләрне тоталар, куркыныч төркемнәрне, талау очракларын ачыклыйлар. Лаеклы ялга чыккан хукук сакчылары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ветераннар советы сафларында бүген 254 кеше. Җыелганнар арасында сугыш хәрәкәтләре ветераннары да бар. 300-гә якын отставкадагы хукук сакчылары арасында махсус операциядә катнашырга өлгергәннәре дә бар. Традиция буенча бу көнне ветераннарны гына түгел, яңа гына эшли башлаган хезмәткәрләргә беренче офицер дәрәҗәсен дә бирәләр. Бер генә ветеран да лаеклы ялда күңелсезләнеп утырмый, хукук сакчыларының яңа буыны белән тәрбияви эшчәнлек алып барудан тыш күпләрнең төп эш урыннары бар. Кайберләре шәхси компанияларның иминлек хезмәтләренә яки адвокатлыкка киткәннәр. Кемдер тагын бер белгечлек буенча белем алган һәм башка профиль буенча эшли. Әлмәттә кабат янгын чыкты. Урсаллы микрорайонда яшәүчеләр тауда төтен күргәннәр. Урынга янгын сүндерү хезмәте килә. Урманчылар белән бергә алар янгынны сүндерәләр. Әмма бәләгә күп калмый, урманга кадәр 10 метр чамасы. Көчле җил аркасында янгынның таралу куркынычы зур була. Шәршәмбе көнне көндезге сәгать 3 тирәсендә Урсалы халкы тау өстеннән күтәрелгән төтен баганасын күрә. Шунда ук янгын сүндерүчеләрне чакыралар, коры үлән янган була. Силами МЧС и силами. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм Әлмәт урманчылыгы көчләре тарафыннан әлеге янгын сүндерелде. Урман фондына бернинди зыян китерелмәгән. Ут 2 гектар майданга тарала, аны сүндерү өчен 40 минут вакыт китә. Бу юлы янгынны вакытында сүндерәләр, ләкин җылы көннәр килү белән янгын куркынычы да арта. Коткаручылар һәм урманчылар шәһәр халкын аеруча игътибарлы булырга чакыра. Ул нефтче мәдәният сарае, спорт сарае, троллейбус идарәсе ничек төзелгәнен хәтерли. Бу объектлар Валентин Борисов инициативасы белән барлыкка килгән. Шәһәрнең һәм районның мактаулы гражданинына 85 яшь тулды. Ул республикада КПСС шәһәр комитетының иң яшь беренче секретаре булган. Валентин Борисов республикада КПСС шәһәр комитетының иң яшь беренче секретаре була. 33 яшендә структураны җитәкли. 7 ел бу вазифада эшли. Бу көннәрдә аңа 85 яшь тулды. Юбилярны котларга аның хезмәттәшләре килде. Всегда были и остаются примером для подражания. Сез һәрвакыт үрнәк булдыгыз һәм үрнәк булып каласыз. Максатлар куеп, аларга ирешә беләсез. Бу көнне без сезгә нык сәламәтлек, рух күтәренкелеге, бетмәс-төкәнмәс энергия телибез. Госман Камалов Валентин Борисов белән 62 ел элек танышкан. Алар бер авыл хуҗалыгы институтында укыганнар. Кабат эш буенча 10 елдан соң очрашалар. Вот с тех пор мы Шул вакыттан бирле без аның белән бик якын мөнәсәбәтләрдә. Ул беренче чиратта бик югары квалификацияле инженер һәм оештыручы. Барысы да аны яраталар, шәһәрдә дә, районда да. Валентин Борисов Самара өлкәсендә туган. Әлмәткә килгәндә шәһәр чикләре хәзерге Герцен һәм Мәрҗани урамнарына кадәр була. Шәһәр комитеты секретаре ярдәмендә нефтче мәдәният сарае, спорт сарае, троллейбус идарәсе барлыкка килә. Барлык идеяләрендә тормышка ашыру җиңел булмый. Очень много потрудиться. Бик күп эшләргә туры килде. Мондый кечкенә шәһәргә янәсе троллейбус кирәкми. Ләкин без барыбер шәһәр өчен троллейбуслар булдырдык. Борисов инициативасы белән шәһәр паркында Бөек Ватан сугышында җиңүнең 30 еллыгына һәлак булганнар истәлегенә мемориал барлыкка килә. Җитәкче Әлмәткә күченергә кирәклеген белгәч, күңелсезләнгәнен әйтте. Моңа кадәр ул Казанда эшли. Ләкин вакыт узу белән нефть башкаласын ярата, һәм аның белән бөтен гомерен бәйли. Һәм нәкъ шушы мәхәббәтне эштәге уңышның төп сөре дип саный.
Әлмәттә паркларны толпаннар һәм кимерүчеләргә каршы эшкәртәчәкләр. Әлеге чараларны Шарлавыклы Буалар территориясында Комсомол һәм Саулык паркларында үткәрергә планлаштыралар. Эшләр 22 апрельдән башланачак. Белгечләр әлмәтлеләргә эшкәртү вакытында берничә кагыйдәне үтәргә кушалар. Эшкәртелә торган территорияларга барудан тыелып торырга зарур. Буаларның һәм йорт хайваннарының эшкәртү зоналарында йөрүләрен шикләргә кирәк. Игенчеләр өчен иң җаваплы чорларның берсе язгы кыр эшләре башланды. Быел Әлмәт аграрийлары эшкә иртәрәк керештеләр, чөнки кар тизрәк эреде. Беренчеләрдән булып горчица чәчәләр, хуҗалыклар 1000 гектарга якын культура үстерергә планлаштыралар. На сегодняшний день у нас подкормлено минеральных удобрений более 7000 гектар. Бүгенге көндә бездә 7000-нән артык гектарда минераль ашламалар кертелде. Дымны ябу эшләре якынча 2000 гектарда. Күп еллык үләннәрне, күзге культураларны бураулау бара. Хуҗалыклар тулы көченә язгы кыр эшләренә керә. Барлыгы 39000 гектарда бөртекле культуралар чәчү планлаштырыла. Май бәйрәмнәреннән соң кара бодай һәм эксперименталь каты язгы бодай чәчелә башлаячак. Чәчү эшләре 2 атна дәвам итә. Азнакай районында да язгы кыр эшләре гөрли. Күп еллык үләннәрне, уҗымнарны тукландыру, язгы чәчү – булар барысы да көзге уңышның нигезен тәшкил итә. Алдагы сюжетыбыз Азнакай районы кырларыннан. Игенчеләр өчен яз матур килә. Кышын кар күп булу аркасында җирдә дым күп. Кичә Азнакай районы Союз агро җәмгыяте игенчеләре дә республикада беренчеләрдән булып арпа чәчә башладылар. Әлеге уңайдан район башлыгы Марсель Шайдуллин, хуҗалык җитәкчеләре һәм белгечләре, авыл җирлекләре башлыклары, ветеран игенчеләр катнашында семинар-киңәшмәдә узды. Җир өлгергән, дым бар. Монда инде арпа чәчә башларга кирәк. Менә Союз агрога бик зур рәхмәт. Аларга, аларның специалистларына бик матур итеп шушы язгы кыр эшләренә тотындылар. Беренчеләрдән булып арпа чәчә башладылар. Без инде район буенча күп еллык үләннәребезне, уҗым культураларын тукландырып бетердек. Бу атнада берничә хуҗалыкта да инде соңгы 1-2 көндә без аларны тамамлыйбыз. 12000 гектар уҗым культуралары бик яхшы быел аларны да тукландырдык. 15000дән артык күп еллык үләннәребез, аларны да тукландырдык. Ул шулай ук орлыклар, техника әзер, шуңа вакытны кулдан ычкындырмыйча, бар көчне чәчүгә юнәлтергә кирәк. Чәчү эшләрен уңышлы башкарып, аны 9 майга тәмамлауны максат итеп куярга кирәк диде. Союз агро җәмгыятендә быел 30000 гектар мәйданда эш башкарасы бар ди. Союз агро җәмгыяте генераль директоры урынбасары Гаяз Миннехуҗин. Эш планнарыбыз буенча 10-12 көндә бу эшне матур итеп башкарырга ышанычыбыз бар. Моның өчен безнең яулык материаллары, запас частьләр, эшләргә 2 сменалы рәвештә эшләргә кешеләребез бар. Бүтән кешеләрнең кәефләре яхшы. Районыбызның калган хуҗалыклары көзге культураларга, күп еллык үләннәргә ашлама кертә, тырмалау эшләрен башкаралар. Үлән җирләрен тырмалыйбыз, үлән җирләренә ашлама кертәбез. Күп еллыкларга димен, көзге культуралар бик әйбәт. Аларга ашландырабыз, һәм зәпкәдә чыктык тырмага. 2 көннән 3 көннән инде чәчүне башларбыз дип торабыз. Эш агрегат белән чәчүне планлаштырабыз 2000 гектарда. Шушы 1-2 көн эчендә барлык хуҗалыклар да чәчүгә төшәчәкләр. Моның өчен шартлар да, техникалар да җитәрлек. Җирләр җитеште, яңгырлар яуды, Аллага шөкер, җегетләрнең кәефләре әйбәт. Бүтән техника да әзер. Бүгенге көндә дым каплату бара, зәптә күп еллык үләннәрне тырмалыйбыз, көзге бодайларның, көзге культураларның 60% тукландырдык. Шушы 2 көндә инде бетерәбез. Егетләребез кырларда эшләрлек булып, ныгып тәҗрибә туплап үссеннәр дип белдерде техникум директоры. Biz 2024 елда профессионалитет проектын отып чыктык, һәм инде бу проект буенча эш алып бара башладык. Бу проект нәрсәдән гыйбарәт? Бүгенге көндә эш көчләренә булган кытлыкны җиңеп чыгу һәм инде җитештерүче оешмаларга үзебездә тиз арада профессионал кадрлар җитештерү һәм инде эшкә җибәрү. Эшне тулы куәткә һәм сыйфатлы алып бару район игенчеләренең төп максаты. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Әлфия Иксанова, Лилия Валиева. Махсус ЮВТ каналы өчен Азнакайдан.
Мәктәп укучылары арасында yüзү буенча республика ярышлары Лениногорскийның юбилейный бассейнында узды. Алар Рөстәм Шакиров истәлегенә багышланды һәм 9-нчы тапкыр үткәрелде. Медальләр өчен 9 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге 174 яшь йөзүче көрәште. Ел сайын 100-дән артык яшь йөзүче Рөстәм Шакиров истәлегенә багышланган йөзүләрдә катнаша. Ул йөзү буенча балалар һәм үсмерләр спорт мәктәбенең директоры була. 8 СССР спорт мастерын әзерли. Җитәкче вазифасында Рөстәм Рәхим улы йөзүне шәһәр мәктәпләренең укыту программасына кертә. Ул вакытта республикада мондый дәрес бер кайда да булмаган. Хуҗалардан тыш ярышларда Октаныш, Баулы, Бөгелмә, Зәй, Кама аланы һәм Мөслим командалары катнашты. Комплекслы йөзү 4 төрле стильне ішіне ала. Кімгәдір брас белән йөзәргә җиңелрәк, кімгәдір аркада. Йөзүләр арасындагы тәнәфесләрдә бүләкләү тантаналары узды. Зәйдән 9 яшьлек Радмила алтын медаль яулады. Радмила 4 ел шөгыльләнә, йөзүгә хоккейдан килә. Я хочу побывать на Олимпийских играх, занять место какое-нибудь. Йөзү нәтиҗәләре буенча 20 Лениногорск йөзүчесе призлы урыннар яулады. Шуларның 8-е әлеге ярышларда чемпион булды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.